Һәм мин шәхсән үзем һәрвакытны әйтәм, безнең юллар кисешми. Безнең үзебезнең кырыбыз, Бердәмлекнең үзенең кыры, Самар татарларының үзенең кыры. Ничек Самар татарлары журналын куша аласың гәҗитәләр белән, кайчан да кайчан ул байлар журналы. Аны онытырга ярамый. Һәм ул дөрес тә дип әйтәсем килә. Һәрбер нәрсә үзенең сыйнфый юнәлешен алды һәм моннан аерылып булмый. Ул безнең горурлыгыбыз. Ләкин дә чыгышымны башлар алдыннан мин, Ильяс әфәнде, сезнең хезмәтегезне бик яхшы дип бәялим. Тырышып эшлисез һәм еллык хезмәтегезгә дүртлене шикләнмичә куярга кирәк. Удовлетворительный дигән нәрсәдән онытырга кирәк. Ул формаль кабул ителгән нәрсә. Яхшы эшләдегез. Ләкин дә, әгәр дә ки без үзебезнең татарыбызны менә шундый тар сегментта гына алсак, без ерак китә алмыйбыз. Без гомум татар биеклегендә барырга тиеш. Һәм безнең татарларның иң зур коралы ул Татарстан президентының исемен калдырырга. Әйе, Путин әйтте, имештер, бөтенесе җитәкче, бөтенесе губернатор. Ләкин дә Татарстан белән Русия арасында төзелгән федераль килешү бар. Һәм шул килешү нигезендә Татарстанның Конституциясе кабул ителгән. Һәм ул килешү буенча Татарстанда президент атамасы. Һәм мин игътибар белән Путинның һәрбер чыгышын тыңлап барам. Игътибар итсәгез, ул соңгы вакытта әкрен генә федерализмны көчәйтә һәм горурлана.